скажем, чтобы никого не обижать. В других деревнях жизнь не хуже. Солнышко светит, земля урожай родит. Люди дружные да работящие. Песни поют, а чего их не петь, коли душа просит. А, гусек! Ну как, просох? Просох, просох. Вы что, всех заставляете работать? Да. И своим подружкам послабку делаете? Чего? Подружкам, говорю, послабку делаете? Где подружки-то? Вот в чем вопрос. Рәхмәт, рәхмәт. Балаларыңның бәхетләрен күр, тәүфикларын күр. Бабаең белән озын озак итеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Таза гомер, исәнлек, саулык, балаларың иген. Аның шулай мәктәбеңә дә рәхмәт. Зәлифәне котлап, аның яраткан җырын җырла әле.